Урамда кыш белән яз тарткалаша. Бу көннәрдә буран кытыруына карамастан күңелдә яз, сыерчык, март бураннары, тиздән Нәүрүз. Бу табигатьтә чын-чынлап яз башланган көн. Алтын балык кызларының да кәефләре шәп бүген. Аларның уе берәр концертка билет алып, ял итеп алу. Зөһрә апа, әле генә афишларны карап торган идек. Концерт белән киләсез икән. 55 яшьлек юбилейгызга да су буендагы учакты кабызасызмы? Кызлар учакның сүнгәндә юганың. Менә 22 март көнне Сара Садыкова концертлар залында минем бик зур юбилей кичәм була. Менә мин сезнең барыгызны да шушы юбилей кичәмә чакырам. Һәм инде мин сезгә менә шушындый чакыру билетлары тапшырам. Концертта әле минем бик күп яңа җырларны ишетерсез кызлар. Әле аларның хәтта мин кайберләрен беренче тапкыр башкарам. Миңа калса Уфада менә ул җырларны мин җырладым, Казанда халык бик яратты. Ә менә Чаллы тамашачысы ничек каршы алыр? Ансын инде үзегез әйтерсез. Яшь талантлы җырчылар мәсьәләсендә ничек алар булачакмы? Кайберләрен күргәнегез бар. Менә Алина Прокофьеваны күргәнегез бар бит инде. Азат Каримовны алар булачак. Монда минем яшьләр уйнылар минем яшьлегемне 5нче класстан башлап. Монда минем яшьлегемне яшь җырчылар башкара. Ул гаҗәп талантлы яшьләр, шуңа күрә дәген бу кызларны тыңларга кирәк, бу кызларны ишетергә кирәк. Кызлар, мин шул хәтле ашыгам. Без бит монда эш белән генә Сарманга кайтышлый гына кергән идек. Шуңа күрә инде мин сезнең тагын бер кат барыгызны да концертка көтәм. Онытмагыз, 22 март. Менә шу Сара Садыкова залында булачак. Без инде китәбез, мин китәм, саулашам сезнең белән. Хушыгыз. Рәхмәт, Зөһрә апа, бик теләп килербез. Рәхмәт чакыруыгызга. Хәерле юллар сезгә. Киләбез концертыгызга. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Димәк, Илсия концертка яңа сапаги аласың була инде. Алайса кыш буе үкчәле сапагидан йөрдең, армасы да армас икән аягың. Арсам да, талсам да, ничек шпилькадан йөрергә яратам бит инде Линиза. Машинада йөргәндә дә салмыйм мин аны. Әле булды хәлләр, кызлар, сезгә сөйлисем бар. Машинамны бәрделәр. Страховка артыннан йөрүем. Нишләттегез инде артта йөрергә өйрәнәсезме әллә? Гафу итегез. Мин күрмәдем, телефонда эшләштем. Благоны хәл итекме? Юк, схема төзибез. Алло, исәнме Рөстәмнекеш? О, сәлам Илсия. Карале сиңа җиткерәсе бер яңалыгым бар бит минем. Бер көнне машинамны бәрделәр әйме? Менә хәзер минем кулда ГИБДД нәтиҗәсе иминiyet кәгазе дә бар. Хәзер бик яхшы гына оценщикка күрсәтәсем килә. Град оценкага телеграммада җибәргән идем. Ниндирәк егетләр икән алар? Шәп егетләр шундый. Бу өлкәдә күптән эшлиләр инде. Кайда син? Хәзер килеп җитәм. Аларны да шунда чакырам. Пойдемте в офис сейчас, все опишем повреждения. Илсия, бу компанияга шаңырга була, град оценкага. Бу өлкәдә инде алар 3 ел эшлиләр. Компаниялар бик яхшы һәм әлбәттә алар булышырга тиешле. Хак куючы эшчәнлеге дөньяда иң күп акча кертеме китерүче өлкәләрдән санала. Рейтинг буенча 7нче урынны алып тора. Россиядә хак куючы һөнәре Бөек Екатерина вакытында ук барлыкка килгән. 1893 елда император Александр III беренче тапкыр хак бәя буенча законга кул куя. Революциядән соң хосусый милек гамәлдән чыгу сәбәпле бу һөнәр вәкилләре юкка чыга. Яңадан торгызылуы безнең көннәргә 93нче елларга туры килә. Чөнки сату алу эшләре киң җәелә башлый. Сезнең фирма тагын нинди юнәлешләр буенча эшли? Основное наше направление — это оценка ущерба после ДТП. Көпчелек машина юл транспорт һәлакәтендә алган зыян. Шулай күчемсез милек җир участокларына мал-мөлкәт бүлү, фатирды су басу очракларында хак бәя куябыз.
Бу һөнәргә каян өйрәндегез? Чөнки сез матур һәм ышандырырлык итеп аңлата беләсез. У меня уже было высшее образование, то есть я просто прошел курсы переподготовки на оценщика. Минем башка югары белемем бар иде инде. Монда Чаллыда хак бәя кую һөнәре буенча өстәмә курсларда укыдым. Хак бәяләүче түгел, җитез эшләргә психологик яктан тотрыклы һәм һәр вакыт ярдәм итәргә әзер торырга тиеш. В вашем случае оценка будет стоить 1000 рублей. Также вы можете взыскать со страховой компании утрату товарной стоимости. На каждом этапе мы можем оказать помощь, хоть по телефону, либо при встрече, объяснить. Это все у нас бесплатно. Как бы мы консультируем, звоним, можем подъехать, помочь. То есть мы человека в беде не бросаем. Все, вот ваши документы готовы. Теперь можете ехать в страховую компанию, писать там заявление на выплату. Все, удачи вам, не попадайте больше в такие ситуации. До свидания. Это может случиться с каждым. Не знаете, с чего начать? Получи консультацию у специалистов независимой оценки. ООО «Градоценка». Верное решение ваших проблем. Шулай кызлар, шәп егетләр белән таныштым. Әгәр дә хак бәя куючылар киңәше кирәк булса, мөрәҗәгать итәрсезгәме? Мин аларга һәрвакыт мохтаҗ. Лениза, син Ринат Мусин турында сөйли башлаган идең. Нинди егет ул? Рәсемләр ясаучы егет, аның күңеле дә, эчке дөньясы да бик матур. Сәлам, Ленар. Туган көнең белән. Рәхмәт, бик зур, рәхмәт. Каралы, Лениза, достым Ринатның янында картина бүләк итте. Шәпме? Телисеңме, мин Ринат белән сине таныштырам. Телефон номерын бирәмме? О, әйдә, язып алам. Тормыш дигәнең адәм баласын төрле яклап сыный икән ул. Язмышлардан узмыш юк дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Кеше үз башына кайгы хәсрәт төшкәч, чарасызлыктан нишләргә белми калган чакларда әйткәндер бу сүзләрне. Нинди генә кайгы хәсрәт килсә дә, кешелеклелеген югалтмаган, мәрхәмәтлелеген саклый белгән гаиләләр бар әле арабызда. Мусиннар шундыйлардан. Ринат тумыштан гарип булса да, өмет йолдызын сүндермичә яши бирә. Тормыштан ям, эшләгән эшеннән тәм таба ул. Башкаларга матурлык бүләк итә. Авызы белән рәсем ясый. Нахал Ринатка була 30 яшь 3 апрельдә. Рисованием тотынды шилдергән, да? 10 яшендә. Одесский орден милосердия. Рисует самостоятельно. 10 елда булды лауреат международной премии филантроп. Бардык Мәскәүгә Кыюс Кабзону. Яраткан шөгыльләре бармы, ничегрәк менә тагын нәрсәләр белән шөгыльләнә ул? 3 ел элек безгә бирделәр компьютер Ринатка бүләк. Без Микмир Шамилович янына барырга тиеш булдык. И шунда безгә компьютер бирде инде. Үзе өйрәнде. Шигырьләр сразу язып куйды, сразу печатып алды Ринат. Шашка уйнады, үзе өйрәнде инде аны белән. Менә бу ел йөри башладык тренировкага, спортивный залга, Ярчаллыга гыста. Анда занимаемся велосипедом, катается на велосипедах. И бочи белән заниматься новый вид спорта за границей привезли. Бик күп желающих балалар иргә, но их транспорт. У нас подъемником булса иде безгә самый главный арба белән миндерергә бик авыр бит арбасыз балаларны. Әйтегез әле, менә Ринатның холкы ничегрәк, характеры? Безнең Ринат юморлы, максатчан. Ни өчен нәкъ менә пейзажны гына сайладың син әйт әле? Пейзаж ясарга яратам, чөнки портретлар ясауы бик авыр. Синең хыялың бармы? Бар. Нинди хыял? Бар. Хыялым аякка басу. Төшләремдә дә күрәм үз аякларым белән йөргәнне. Абый белән бергәләп балкон тышлаганнарым да еш кына төшкә керә. Синең яраткан җырчың бармы? Бар. Хания Фәрхи. Аның концертында да булганым бар әле. Ринатның яшьләргә әйтер сүзе сәламәт яшәү рәвеше алып барсыннар иде. Ул үзе дә заман белән бергә атлый. Компьютерны, интернетны үзләштерә. Үзе телефоннан SMS-лар да яза белә. Бүгенге көндә Ринат Мусинның күп кенә рәсемнәре күргәзмәдә урын алган. Сатып алучылар да юк түгел, бүләк итәргә дә ярата. Аның белән очрашудан соң шундый нәтиҗәгә килдем. Язмыш Ринатның тез астына китереп сукса да, ул егылмас өчен аның якасына ябышкан.
Кызлар, гомергә картиналар яраттым. Беләсегез килсә, мин әле алардан коллекцияда җыям. Сезнең яшьләрнең шул инде яратмаган әйберегез юк. Безнең ахрысы Гөлия генә эшкә чумган. Куяр шул телефоныңны. Кызлар, Татарстанның атказанган артисткасы Гөлфия Фәйзрахманова шалтыраткан, аның юбилее иде. Шул Татар дәүләт драма театры артисткасы Гөлфия Фәйзрахманованың юбилее. Менә мин дә балык йолдызлыгында туган Гөлфия ханымны котларга дип барам. Дөрес, сәхнә кешесен чәчкә белән генә шаккатырып булмас, тик шулай да аның бит сюрприз булуы кыйммәтрәк. Хәерле көн. Ой, рәхмәт сезгә. Ой, каян белдегез сез минем ак чәчкәләр яратканымны? Юбилеегыз белән. Ой, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Яраткан артисткамның сабадан икәнен, ире белән бергәләп бер ул һәм кыз тәрбияләп үстерүләрен дә белә идем. Ә менә карьерасын Минзәлә театрында күзлекле малай роле белән башлап җибәрүе көтелмәгән яңалык булды. Гөлфия ханым иншалла тамашачысына менә инде 20 еллап әбиләр ролен башкаручы артист буларак билгеле. Гөлфия ханым, сезнең һөнәр бигрәк кызыклы. 5-10 минут эчендә грим ярдәмендә 70 яшьлеккә дә һәм 18 яшьлек кызга да әйләнә аласыз. Шулай да, менә кайсы героинягыз катлаулы грим сорый? Театрда иң күп грим кулланучы миндер мөгаен. Иң күп әбиләрне уйнаучы мин театрда. Менә башта общий тон дибез инде, менә әбиләрне уйнаганда башта биткә шушы гримны сөртәбез. Аннан соң җыерчык ясыйбыз менә бу коричневый төстәге грим белән. Шуның кырыена ак грим сөртәбез. Менә шулай итеп җыерчыклы әбиләр гримы ясала инде. Фәнәвил Галиевның Корт спектаклендә Саҗи әби, 100 яшьлек Саҗи әби ролендә уйнадым. Сөясеңме, симисеңме дигән спектакльдә Фатыйма әби роле, Дон Жуан Балшыклыда Ташбикә, анда да әби роле. Туфан Миңнуллинның Саташу спектаклендә Мөслимә роле, ансы да әби. Хәзер менә Раул Сабырның Сигезле биюендә Нурлы Баян әби. Әбиләр арасында үстем. Күршедә һәрбер йортта әбиләр иде. Алар белән аралашып, үскәнгәдер мин аларның холык-фигыле дә ничектер һаман һәрберсе күз алдымда, аларның йөреше дә, сөйләшүләре дә. Менә бу фотода Әминә әби, мәрхүмә инде ул, бер спектаклендә калдырмыйча карап барды ул әби. Туфан Миңнуллинның Саташу спектакленә хәтта үзенең күлмәген бүләк итте, минем күлмәгемне киеп уйнады. Спектакльдән соң битегезне ничек тәрбиялисез? Балалар сабыны белән юам битне. Аннан соң дегтярный сабын белән. Гөлфия ханым Бибинур нәфис фильмында да төшәргә өлгергән. Гомумән ул һәрвакыт эзләнүдә, үзен төрле бәйгеләрдә дә сынап карарга ярата. Күкрәк какма, юк барданың белән, тормыш кырыс, дөнья куласа, мактанмала, шапрынма, мин дип, әйләнә дә дөнья бер баса. Охо, шәп әйтелгән. Кем язган? Бу минем үзем язган шигырь. Артист бит инде ул психолог та булырга тиеш. Ул педагог та булырга тиеш, ул җырчы да булырга тиеш, ул шагыйрә дә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Җитәр инде тургайым аңгайыма, минем моңсу чагым былайда, сайрамасын кунып ла каршыма, урын беткән мени. Бұл жыр енді нақ сенің дауышы үшін жазылған. Лирик сопрано үшін жазылған, сенің диапазоның бик кең. Вокал укытучысы әйтүенчә, драма артисткасы булудан тыш Гөлфия ханымга җырлау сәләте дә бирелгән. Аңа курыкмыйча музыкаль, җырлы рольләр дә бирергә була. Хәтерлим әле, мәктәптә укыганда без беренче театрны куйган идек. Дөрес, килештереп тә бер алмаганбыздыр инде. Шулай да сәхнә миңа бик шаган иде. Мин 7 ел 48-нче мәктәптә театр түгәрәк алып бардым. 48-нче мәктәп укучылары белән эшләдем. Әгәр дә теләсәгез, мин сезне дә өйрәтә алам. Тимур Барыевның кайда йөргәнлеген белмисезме? Кайсы Тимур Барыевны әйтәсез? Беренче номерлы Тимур Барыевнымы?
Икенче номерле Тимур Барыевнымы, Ярый. Яхшы. Барып килим әле мин Хикмәтуллин урамына. Авыр булмасмысың? Булмас. Биредә генә бит ул, күрше урамда гына. Тамашачының күзенә карамагыз. Шиксезлеккә карагыз, еракка. Дәрес өчен Гөлфия ханым үзе иҗат иткән шигырен алды. Бәлзәмнәр дә алай татлы булмас. Бәлзәмнәр дә алай татлы булмас. Ширбәтләр дә эреп югалыр. Ягымлы җылы карашларың күңел түрләренә юл алыр. Гөлфия ханым, шулай да менә урамда автограф сораучылар да юк түгелдер бит. Низкий поклон вам дип әйтүчеләр бар. Бүген үзегезне ничә яшьлек итеп хис итәсез? Мин мәсәлән сезгә 20-не бирмәс идем. Әлбәттә инде 18 яшьтәге кебек хис итәм. Күңел картаймый бит. Күңел мәңге яшь.